Булган ди бер чыпчык. Үзе шундый мактанчык ди. Бүтән чыпчыклар аның мактанчыклыгын белеп бетергәннәр, тыңлап та тормыйлар, яныннан дәррәү күтәреләләр дә очып китәләр ди. Ә чыпчык моны үзеннән куркулары дип аңлаган. Бүтәннәрен дә куркытасы килгән аның. Карга оясына менгән дә, чык, чык, мин чыпчык дигән. Карга исә аңа, кар, кар, йөрмә монда эч пошырып, минем эшем бар дигән. Чыпчык аның саен, монда чык, монда чык ди икән. Карга бу тиленең кирәген бирәсе килсә дә, бала чыгарып утырганга чыпчыкның черелдәвен ишетмәс өчен башын канат астына тыккан. Чыпчык карга да миннән курыкты дип уйлаган. Борынын тагы да ныграк чөйгән. Мәче башлы ябалакны куркытмакчы булган. Янына килгән дә, монда чык, чык, чырык дигән. Тик ябалак төнге аудан бик арып кайткан. Ул да эш пошырып йөрмәле дигән дә, тегенең черелдәвен ишетмәс өчен колакларына чүбек тыгып куйган. Теге чыпчык ябалакны да куркыттым дип сөенгән. Тилгән янына киткән. Тили, тили, тилбәрән орлык ашаган тилгән, монда чык дигән. Ә тилгән кояшта кызынып ята икән. Чыпчыкның черкелдәвенә каршы, юк, юк, мин чыкмыйм, син бигрәк матур кош, үзең миңа кияүгә чык дигән. Чыпчыкның бу тәкъдимнән башы әйләнеп киткән, чак кына артына аумаган. Чөнки әле моңарчы бер генә чыпчыкның да тилгән белән бергә яшәгәне булмаган. Менә батырлык, менә дан шөһрәт ичмасам. Чыгам, чыгам. Хәзер үк чыгам дип куана-куана тилгәннең кочагына ук кереп киткәнен үзе дә сизми калган. Тилгәнгә шул гына кирәк тә, ул чыпчыкны капкан да йоткан. Тыйнаклыкка ни җитә, ә мактану хур итә шул. Аю белән бабай бер ел икәү чәчтеләр шалкан. Үсеп җиткәч бу шалканнар кап урталай бүлү калган. Бабай әйткән, син ал яфракларын, тамырын алырмын мин. Аю, ярар, дигән, риза булып яфракларын алган. Икенче ел шулай бергә-бергә чәчтеләр бодай. Пешеп бодай урыр вакыт якынлашкач, диде бабай. Кил, иптәшем аю, бодай тәмам пешкән. Ни дисең син? Бу ел тамырын син ал инде, башакларын алырмын мин. Аю үткән ел алдангач, Бу ел алданмыймын мин дип әйтте. Хуш, тамырын алыйм, башакларын син ал, дип. Риза булып аю тамырын, бабай гел башакларын алды. Аю ахмак быел да акыллы карттан алданды. Шулай ук кешеләрдә дә аюга ошаганнар күп. Яман яхшы арасын белмәгән, аермаганнар күп. Кешегә файдалы эшне зарар дип уйлаганнар күп. Зарарлы эшне файдалы дип әйткән наданнар күп.